Шоалы телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Собирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Караңгы урыннар ниһаять яктыра. Сидоровка бистәсендә яңа яктырткычлар урнаштыра башладылар. 1 августка барлык балалар бакчалары да куллануга тапшырылырга тиеш. Төзүчеләргә бу вакыт җитермә. Балалар бакчаларында Гүзәл Шихапова булып кайтты. Шәһәрдә 70 юкә агач утырттылар. Мәдәният хезмәткәрләренең үз аллеясы булдырылды. Энергетиклар мәдәният сарайында аншлаг бар да мәхәббәттән башланган мюзиклы беркемне дә битараф калдырмады. Караңгы урыннар ниһаять яктыра. Сидоровка бистәсендә яңа яктырткычлар урнаштыра башладылар. Кайбер урыннарда иске лампаларны яңаларына алмаштыралар, кич һәм төннәрен бөтенләй караңгы булган урыннарга яктырткыч баганалары куялар. Сидоровка бистәсендә 64-нче һәм 47-нче һөнәри белем бирү учреждениеләре арасында кичләрен капкараңгы. Бирдә яктырткычлар бөтенләй юк. Сидоровканың бу урынын студентлар үзләре дә урап уза. Просили проводить. Кызлар кайтырга курка, шуңа озатырга сырыйлар. Здесь и дети живут. Биредә балалар да яши, транспортта йөри. Шуңа күрә якты булырга тиеш. Яктылык булмау сәбәпле төрле һәлакәтләр булырга мөмкин. Нигездә Сидоровкада транспорт утлары гына яктыртып тора. Халык белән узган очрашулардан соң төп проспектлардан тыш квартал эшләренә дә яктырткычлар урнаштыра башладылар. Бүген Сидоровкада яктылык баганалар өчен чокырлар казыдылар. Иң караңгы урыннарга барлыгы 13 шундый багана утыртылачак. Яңа Гвардейская урамында ут баганалары бар. Бирдә иске яктырткычларны энергия саклаучы лампаларга алыштырачаклар. Лампалар 100 ваттлы, әмма элеккеләренә караганда күпкә яктырак дип белгечләр. Это вот со стороны 64-го училища. Точно такая же дорога. 64-нче училище ягында юлларда шундый ук караңгылык. С-20 йорты янында бер кайчанда ут булмаган. Шәһәр буенча мондай урыннар күп, комплекс сайын 5-6 урын дип әйтергә мөмкин. Бу уңайдан шәһәрдәшләрдән дә күпләп карисалар кабул итәбез. Сидоровкада баганаларны кайчан урнаштырып бетерерләр билгесез, чөнки техника төзек булмау сәбәпле эштән еш бүленергә туры килә. Мисал өчен Сидоровка бистәсендә горсвет хезмәткәрләре инде 3нче көн, әмма трактор баганалар урнаштырыр өчен бер чокырны да яхшылап бұрауламаган. Һәр районда узган җыелышлар нәтиҗәсендә күп кенә башка мәхәлләләрдә дә яктырткыч баганалары куелачак. Горсвет хезмәткәрләре әле сатып алынган лампалар җитәрлек дип белдерде. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Шоалда юлларны төзекләндерәләр. 24 апрельдән алып юлчылар асфальтның иске катламын салдырдылар. Хәзер яңа асфальт җыялар. Шоалы юлларын капиталь төзекләндерүгә 1 миллиард сум бүлеп бирелде. 200 миллионына махсус техника алдылар. Шуларның берсе юл тузанын чистартучы вакуумлы тузан суырткыч. Юлларны төзекләндерүгә 70 берәмлек техника җәлеп ителде. Начиная от Батанчука, магистральная, Сидоровская развязка. Батанчук урамыннан Хасен Туфан проспектына кадәр юлларны төзекләндерәбез. Моннан тыш шәһәрдәшләр соравы буенча яңа тротуарлар да салыначак. Төзекләндереләсе исемлеккә квартал ара юлларда керә. Хәзерге вакытта 5 бригада Кулгали, Галиәскәр Камал бульварларында, Зәбестәсенең 18нче комплексында эшли. Сорау һәм аңа җавап көт яңалыклар новости тапшыру кысаларында без шәһәр җитәкчесенә сорау проектын башлап җибәрдек. Инде берничә шәһәрдәш үз сорауларына җавап алырга да өлгерде. Бу юлы без Лесоцех бакчачылык ширкәтенә илтүче юлга кагылышлы сорауга тукталабыз. Лесоцехка илтүче юлда чокырларны санап тирлек түгел. Монда җәяүлеләргә дә, машиналарга да кыенга туры килә. Не только на машине проект. Без пенсионерлар моннан үтә дә алмый торабыз. Пычракка батып бетәбез. Тимер юл аша җәяүле күпере дә юк. Бу юлны соңгы елларда кураганнары да булмады. Юлдан 40 ел элек салганнар, хәзер инде аннан бары тик исеме генә калган. Юлның яраксыз хәлгә килүендә якындагы оешма предприятиеләр, төгәлрәге аларның йөк машиналарының да өлеше зур. Лесоцех бакчачылык ширкәтендәге участок хуҗасы шәһәр җитәкчесенә сорау проекты кысаларында әлеге проблеманы күтәрде. Я хотел бы узнать, когда отремонтируют эту дорогу. По Лесоцеху на сегодняшний день там ведется работа. Лесоцехта бүгенге көндә эш бара. Без коммерция оешмаларына да бу хакта хатлар җибәрдек. Чөнки бюджет акчасы барлык юлларны да төзекләндерүгә җитәрлек түгел. Бүген алар белән сөйләшүләр алып барыла. Юлны бит алар үз йөк машиналары белән дә вата. Шәһәр җитәкчесенә сорау проекты кысаларында без алга таба да шәһәрдәшләрне борчыган проблемаларны яктыртачакбыз. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар.
1 августка 6 балалар бақшасы әзір булырга тиеш. Яңа бақшалар төзелешенә барлыгы 885 миллион сум акча бүленде. Аларның һәр берсе 240 урынга исәпләнгән, барысы да бассейнлы булачак. Яңалыклар тапшыруның кичәге чыгарылышында без Мәләкәс аръягы 58 һәм 36 мәхәлләләрдәге төзелеш эшләренең нинди этапта булу хакында күзәтү ясаган идек. Бүген хәбәрчебез 65, 13 һәм Кызыл Чаллы поселогындагы төзелеп килүче объектлардагы эш барышы белән танышты. 65-нче микрорайондагы бакча төзелешендә 20-гә якын эшче катнаша. 1 августка кадәр объектны куллануга тапшырырга өлгерербез дип өметләнә алар. Яңгырлар яумаган булса, эш тизрәк барыр иде ди төзүчеләр. Кайбер көннәрдә кичке 6-га кадәр, кайчак ялларда да эшлиләр. Инде 2-нче катны тәмамлап киләләр. Нам осталось. Б блогында 300 куб мәйданны төзеп бетерәсе калды. Шуның белән монтаж эшләре тәмамланачак. Бирегә бинаның эчке ягын төзекләндерүчеләр киләчәк. Без графиктан алдан барабыз. Сокол катында эшләр бетте. Хәзер анда сантехниклар эшли. 1-нче каты да әзер, 2-нче катның да яртысыннан артыгы әзер. 13-14 адресы буенча балалар бакчасын гыйнвар айында сала башлаганнар. Бердә төзелеш эшләре белән 57 кеше шөгыльләнә. 1-2 көннән бинаның тышын монтажлап бетерәбез диләр. Параллель рәвештә эчке якта да эшләр алып барыла. Бакчаны куллануга тапшыру вакытын участок җитәкчесе түгел билгели. Сдача 1 августа. 1 августта бинаны куллануга тапшырабыз. Эшчеләр иртәдән алып кичке 6-га кадәр 10 сәгать дәвамында эшли. Барлык җирдә дә плитәләр, шуңа күрә техника яңгырда да йөри ала. Монтаж эшләренә дә һава торышы комачауламады. Менә Кызыл Чаллы поселогында төзүчеләр безгә мәгълүмат бирүдән баш тартты. Әлеге объектны бөтенләй серле дип атадылар. Шулай да мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенең 2-нче каты күтәрелеп килә. Димәк 1 августка бирдә дә эшләр тәмамланырга мөмкин. Объектны тапшыру вакыты документта да августка планлаштырылган. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Хәзер реклама, безнең белән бергә калыгыз. Шәһәрдә 70 юкә агач утырттылар. Мәдәният хезмәткәрләренең үз аллеясы булдырылды. Энергетиклар мәдәният сарайында аншлаг бар да мәхәббәттән башланган мюзиклы бер кемне дә битараф калдырмады. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31904. Жилой комплекс Чаллы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Внимание! Праздничная акция. Только до 10 мая земельные участки от 1,5 миллиона рублей. Количество ограничено. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бию ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәләхов. Эксель автомойкасы ачылуга нибары бер атна, ул Яшлык проспектында 52-нче комплекс артында урнашкан. Шушы кыска гына вакытта автомойка үзен уңай яктан танытырга да өлгерде. Бирдә машинаны хуҗасына ялт иттереп бирәләр. Эшне тиз һәм сыйфатлы башкаралар. Бу мойка безгә бик ошады. Тиз юдылар, чиста. Бүтән дусларга әйтәбез, монда килсеннәр. Чират юк. Әйбәт мойка. Эксель автомойкасында шиномонтаж да бар. Автомобильнең төзеклеген үз эшенең осталары тикшерә. Ә инде автомойка клиентларына уңайлы булсын өчен бирдә үк кафе эшли. На нашей автомойке вы увидите... Яхшы мөгамәләдәге хезмәткәрләр уңайлы көтү залы. Анда сез автомобильләрегезне күзәтеп тора аласыз. Хуш исле кофедан авыз итәргә мөмкин. Без сыйфат өчен җавап бирәбез. Автомойка ачылу уңаеннан май ахырына кадәр һәр клиентка шиномонтажга 15% ташлама бирелә. Резинаны каралту бүләк. Моннан тыш төнге сәгать 12-дән иртәнге 5-кә кадәр машина юуга ташлама каралган. Ә инде 1 майда һәр клиентка мойкадагы барлык хезмәтләргә 10% ташлама гарантияләнә. Яңалыкларны дәвам итәбез. Шалда мәдәният хезмәткәрләренең үз аллеясы барлыкка килде. Орган залы янына бүген 70 юкә агачы утырттылар. Аларның һәр берсе шәһәр тормышына мөһим өлеш керткән мәдәният һәм сәнгать әһелләрен гәүдәләндерә. Бу хакта һәм әле яшелләндерү кирәк булган территориялар турында алдагы сюжетыбызда.
Президент белән бергә проекты кысаларында бүген Арган залы янына 70 агач утыртылды. Алар бийек җиңү истәлеге булып торачак. Агач утыртуда барлык мәдәният оешмалары да катнашты. Бирдә юка аллеясы утыртылды. Без алган зал хезмәткәрләре маңа бик шат. Бу аллеяны без караячакбыз. Халыклар дуслыгы йорты Радник исеменнән дә үзебезнең агачыбызны утырттык. Ул агач зур булып, матур булып үсәр. Шушы агачның утыртылган идеясе шәһәрдәге халыклар дуслыгының идеясе булып, һәм шушы һаманда халыклар дуслыгын үстерүгә багышланган агач булып торсын. Арган залы янындагы аллеяны киләчәктә тагында киңәйтергә ниятлиләр. Әмма шәһәрдәге кайбер территорияләрдә агачлар юк һәм аларны утыртырга да җыенмыйлар. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 4105 йортында яшәүчеләр шалтыратты. Каршыбызда бер генә агач та юк дип зарланалар. Негде укрыться, вот посмотрите. Эссе көннәрдә бер генә күләгә дә юк. Балалар мәйданчыгында да бер агач та үсми. Өлкәннәргә дә чыгып утырыр җир юк. Быел Чаллыда 50 мең агач утыртылачак, әмма 4105 йорты янындагы территория планга кертелмәгән. Тик шулай да шәһәрдәшләр үз агачыңны утырт бөтен Россия акциясе кысаларында йорт янында аллея булдырга теләүче җитәкчеләр булырына өметләнә. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Бүген Чаллыда торак коммуналь хуҗалыкның иң яхшы яшь белгече бәйгесенең финалы булды. Анда барлыгы 10 шәһәрдәш катнашты. Әлеге конкурс шәһәрдә инде 2нче тапкыр оештырыла. Яшь белгечләрдә торак коммуналь хуҗалыкка карата кызыксыну уятыны күздә тота. Белгечләр үзләре турында эшләгән оешмалары хакында сөйләде, коммуналь хуҗалыкта кулланылышка кертерлек проектлар тәкъдим итте. Проект предложил сварочная дуга про сварку. Конкурста үземнең ретеп ябыштыру турындагы проектымны тәкъдим иттем. Аның кысаларында бу эшнең төрләре һәм үзенчәлекләре турында сөйләдем. Шулай ук бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлап макет та ясаган идем. Энергетик мәдәният сарайында аншлаг кичәкеш биредәге сәхнәдә куелган тамаша бер кемне дә битараф калдырмады. Күңел радиосы тыңлаучыларга бар да мәхәббәттән башлана мюзиклын тәкъдим итте. Радио аша тавышларын гына ишетергә күнеккән алып баручылар тамашачылар өчен бөтенләй икенче яктан ачылды. Сәхнәдә диджейлар белән бергә чыгыш ясаган танылган җырчылар да кимен куймады. Җырчы Илнур Гомәров такси йөртүче ролендә, Габдулла Хөрмәтуллин юхиди хезмәткәре булып эшли. Равил Галиев үзенең җырчы булуыннан файдаланып, тамаша буе кагыйдә бузып йөрде. Мюзиклның иң кызыклы мизгелләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Сөйләгез, тыңлыйбыз. Тыңлыйбыз сезне. Тыңлый белмисез сез. Тыңлый да белмисез. Җырлый да белмисез. Гафу итегез, сез кем? Исемегезне әйтеп сөйләгез әле. Сәхнәдә төрле образлар, төрле язмышлар, аларның барысында күңел радиосы берләштерә. Бакчада мәш килүче яңалыклар хәбәрчесе Резида Шакирова да, алып баручы Гөлия Хайдарова, үзенең тормыш юлын ялгышлардан башлаган хыялы Лилия Закированы да. Алар өчен радио тәмле рецептлар чыганагы да киңәшче, сердәшче дә. Таксист Илнур Гомәров күңелне эшендә бер дә сүндерми. Ә менә Лилия Мәхмүтова һәм Ришат Хаҗиев өчен күңел радиосы гашыйкларны очраштыручы булып тора. Беләсезме? Миңа бер егет очрашу билгеләгән иде. Мин кызыл күлмәкле бер кызны энтузиастлар булганында көтәрмен дигән иде. Менә шунда алып барып җиткерсәгез, мин бик тә рәхмәтле булыр идем. Ришат Хаҗиев әлеге мюзиклда үзен романтик егет буларак күрсәтте. Җырчы Ринас Әхмәтов тамашачы алдында гашыйк ярларны кавыштыручы ролендә беренче тапкыр танылды. Әйдә булай эшлибез. Я булмыйм. Син җырла. Син җырла. Мин авыз ачып торам. Рәвеш китерәм җырлаган. Мин җырлыйм, син авыз ачып торасың. Әйе. Мюзикл барышында бакчасында ял итүче Гөлия Хайдарова сугыш вакытында әтисенең гомерен саклап калган ветеранны эзли. Минем дә әтием сугыш ветераны иде. Бу очракта да ярдәмгә күңел радиосы килә. Эзлим сине тапшыруына мөрәҗәгать итеп, Хәмзә бабайны радио тыңлаучылар арасыннан бик тиз табалар. Гөлия сөйләгәндә теге сугыш дигән 70 еллыкның нык титрәтте. Нык титрәтте, җыладык, нык хисле булды нишләптер. Теге әтиәниләрне сагынып, безнекеләр хәзер мәрхүмнәр бит инде, шуларны искә алып, сугыш ниләре нык матур чыкты. Мюзиклның кульминация өлеше әлеге герой ветеран сәхнәгә тамашачылар алдына чыкты. Бу җаваплы рольне татар драма театры артисты Рафил Сәгдуллин башкарды. Тамаша залында шуннан да халык күп иде.
Көңіл радиосының шуша музыкал передасын қораға деп специально келдік. Биік жүгінің 70 жылығына біздің әтилер, соғыш ветераннары, алар енді қазір мәрхумнар, бақилар. Шуларның хөрмәтенә шушындай яхшы музыкалы оештырулар өчен мен көңіл радиосына бик рәхмәтлемен. Ауылдан келдік, біз енді көңіл қызларын көрер үшін келдік беректен. Қиялланадырық шуларны көрер үшін деп. Мен буадан келдім, сіңілім янына, бұл меңа предлагайтты келіп қары келді. Бик матур болды концерт, бик шашлы, кеңінді болды. Рахмет. Бүгін көңіл радиосы хезмәткәрләре құтлаулар қабыл ите, радио тыңлаушылар рәхмәт әйтеп, көн дәвамында шалтыратты. Тамашачы күтәріп алды. Зал шығырым толıydı. Olma düşər орында yox, шынап та енді сәхнедегі артистлар үшін бұл ең қуандырған әйбір шул. Біздің енді көңілләрдә тамашачы біздің белән икән дигән шушындай бір ышаныч һәм сөйініш қалды. Келешекте дә мондый проектларыбыз алда булырга тора. Чөнки һәр вакытта үсештә булырга кирәк. Мюзикл тәмамлану белән шәһәрдәшләр тамашаны кабатлауларын сорап мөрәҗәгать итте. Алып баручылар каршы түгел, сәхнәдә чыгыш ясау аларның да күңеленә хуш килде. Хәзер радио хезмәткәрләре тыңлаучылары белән тагын бер шундый җылы очрашу оештыру хакында уйлый. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, кичләрегез күңелле үтсен, исән-имин булыгыз.